Хәерле кич, дөньяда вакыйгалар кайный, иң төп һәм шау-шу уятканнарында һәр пәнҗешәмбе тукталырга карар кылдык. Атна кич сезнең белән бергә берникадәр нәтиҗәләр ясарбыз. Америка Кушма Штатлары Россия спортын халыкара аренадан читләштерү эшен дәвам итә. Бу көннәрдә Франциядә узучы Олимпиаданы башка елгылар белән чагыштырганда иң шау-шулысы дип бәяләп кенә торалар. Чөнки көн саен диярлек яңа җанҗал кубып тора бу өлкәдә. Бокс дөньясында гына түгел, күпчелек халыкны шаккаттырган төп җанҗал Алжир боксчысы Иман Хәлиф белән бәйле. Балалар җәнлекләргә әверелә башлады. Квадробика дигән әйбер нәрсә ул? Булар турында без бүген сөйләшергә тырышып карыйк әле. Чакырылган кунак экспертларыбыз белән. Беренче яңалыктан башлап җибәрик. Ул Америка Кушма Штатлары Россия спортчыларын халыкара аренадан читләштергә җиңү турында мәгълүматлар тарала башлады. Сез ничек карыйсыз моңа? Реаль әйберме бу? Илнар, билгеле, синнән башларбыз. Бокс җанатары буларак. Бокс җанатары түгел. Спортка якын кеше буларак. Анда ялгышмасам хәбәрләргә күз салсак, анда безнең Россиянең буңга кадәр көчле дип саналган спорт юнәлешләре турында сүз бара. Монда нәфис гимнастика, аннары синхрон йөзү, тагын берничә спорт төре бар иде. Моның гаҗәп нәрсә юк инде, без бит әйтеп киләбез. Нәрсәгә ничек кенә акларга тырышсак та, спортта сәясәт юк дип, спортта сәясәт булды, булачак, бар һәм булачак. Бу быел гына, быелгы Олимпиадада гына чыккан юнәлеш түгел. Ничә еллар турында бар. Бу гомумән бар бит инде. Без Гадин Акбарстан тотыйк менә үзебезгә теге әллә кайда теге сәясәткә кирип китмәсәк тә, без Акбарстан бит хоккей яраткан өчен яратмыйбыз. Чөнки бу үзенә күрә республиканың горурлану алымында шулай бит. Димәк, бу да сәясәт. Бөтен зур спорт клублары сәясәт. Инде дөнья күләмендәге спорт сәясәтнең тагында киңрәк масштабы һәм инде бузылган масштабы дип әйтергә кирәк. Һәм моннан файдаланырга тырышалар. Бу спорт дигәчтә бу спортчыларга тәэсир итү алымы гына түгел, бу шул спорт төрен үзиткән җанатарларга, халык массаларына тәэсир итү чарасы. Илнар, менә шуннан да Илнар да әйтеп китте. Спорт сәясәткә бәйле түгел дип күпме генә әйтсәк тә, әмма бәйле булып чыга һәм безнең спортчыларны алдагы көннәрдә нәрсәләр көтә дип уйлыйсың? Сәясәт белгече күзлегеннән. Әлбәттә проблемалар көтә. Монда инде ике күзлектән карап булай бит. Безнең менә кайбер ура патриотлар инде кычкыралар бит. Спортчылар аларны теге Россия флагы байрак астына чыгармасалар чыкмаска тиешләр. Безгә мондай басым ясыйлар. Ләкин мин любой төрле профессиональ юнәлештәге үзем күрсәткән кешеләрне хөрмәт иткән буларак, мин спортсменнарны шулай хөрмәт итәм. Шуңа күрә инде безнең инде сәяси ситуация авыр булса да, безнең илнең әйбит мин дә әйтәсем килә, спортсменнар алар нинди байрак астында булса, нейтраль байрак дип әйтәләр. Алар үзләре катнашырга тиешләр, безнең илне яратмасалар да, басым булса да, чөнки һәр спортта катнашу ул безгә ул ил өчен бит инде горурлану, бу кешеләр өчен аларның шәхси тормышларының ниндидер бер нәтиҗәсе булып тора. Алар менә бу олимпиадада катнашмайлар икән, яки үзләренең теге каршылыкларын тудырып икенче дөнья күләменең анда чемпионатына бармый икән, аларның димәк тормышлары да юкка чыга. Шуңа күрә инде мин аларга түземлек теләр идем иң беренче спортсменнарга, икенчедән инде аларга нинди мөмкинчелекләр булса да спортларда катнашырга киңәш итер идем. Шулай дип әйтәм инде. Әлбәттә безнең коллеганы Илнар белән тулысынча килешәм бит, минем турыдан-туры тёскадан. Әлбәттә, тёска булгач килешмәче булмый. Чөнки әлбәттә спортта сәясәт бар, анардан без бер кайда китмибез. Безнең илдә спортка бик зур сәяси ничек дип әйтәм максатлар куя. Без инде аны онытмыйбыз да бит. Бүтән илләрдә шулай куя. Чөнки сәламәтлек өчен көрәшү булса, ул физкультура легаликтән әйттеләр, мындай бийек максатлы спорт ул инде сәясәт. Шуңа күрә безгә беркемгә дә мондан ниндидер теге бик гади гына балачага кебек карамаска кирәк. Спорт киеменә гәрдә илнең байрагы төшерелгән икән, ул үзенә үзе сәясәт дигән сүз. Менә Олимпиадага барга җөрьәт иткән спортчыларга да бүгенге көндә бит җиңел түгел. Чөнки бер яктан аларны туган илләрендә, туган илебездә, менә безнең Россиядә берникадәр инде хыянәтче дип тә атадылар, гаепләргә тырыштылар. Икенче яктан анда барган спортчыларга анда да җиңел түгел, чөнки басым бар. Менә допинг тестлар белән артык мавыгып җибәрмәделәрме? Илнар, ничек уйлыйсың, аеруча Россия спортчыларына карата? Кем мавыгып җибәрмәдеме? Оештыручылар?
Мен біріншіден аларның не дәрежеде не қадар еш тапшырғанларын біле алмаймын. Ол соңғы еллардағы допинг скандалар. Спортчылар үзләре моның турында әйтә. Ну, ол битне хәзерге яңалык түгел. Күп еллар шулай дәвам итә. Аларны итеп тикшерәләр беренчедән. Икенчедән мин ансы бер мәсьәлә, икенчедән менә Марат Мансурович белән соңгы тапшырудан сезнең билдәге тапшырудан сөйләшкән булды. Россия үзендә бу мәсьәләдә бик бит хилафлыклар ясады допинг мәсьәләсендә. Безнең якта да гаип күп булды дөресен әйткәндә. Шуңа сорады инде. Кем арттырып җибәрә дип? Тикшерүчеләрме, кулланучылармы дип? Тренерлар һәм табибчыларның иң зур гаибе спортсменнарның түгел, чөнки күп кенә еш кына очракта тренерлар спортсменга әйтмичә ниндер витаминнар анда кертәләр, шул ук допинглар шунда еш була. Һәм аны иң мөһиме, аны бит күзәтеп барырга кирәк. Менә элекке мин бу елдагы олимпиададагы бу шау-шуны белмим иштәлеген. Но элеккеге шау-шулар допинг буенча анда ничек буладыр? Ниндер яңа даруны допингка кертәләр икән, ә безнең табибчылар повесткада тормыйлар, карап тормыйлар, тикшереп тормыйлар, белмәгәннәр кичә ул рөхсәт ителә, бүген уже рөхсәт ителмәй. Тикшереп тормагач тиз генә шул моментта инде әлбәттә шител допингны тикшерүчеләр алар тотып алалар безнең спортсменнарны. Шуңа күрә монда төп гаип дип әйтәген тренерлар да һәм табибчылар да ул аларның эшләре, алар гел тикшереп торырга тиешләр. Көн сайын менә интернетка кереп карарга, бу менә кичәгә әле без кулланган дару рөхсәт ителәме, бүген юкмы? Алар шулай тикшереп тормагач, әлбәттә шундый проблемалар чыга. Ә инде нидер чыкса, бу җирлексез түгел, шулаймы? Юк, беренчедән бездә фармакология бик алда түгел. Шул Кытай спортчыларның, мәсәлән, дөнья күләме уңышлары ул бит инде аларның иң көчле булганы өчен генә түгел. Әлбәттә, ул ягы да бар. Икенче ягы фармакология мәсьәләсе. Адаш әйттем дәйме? Аннары ул бит инде гаҗәп түгел, ансы да менә кеше бер шиккә керде икән, ул кешенең шикләнә башлады икән. Авылда әйтик бер нәрсә булды икән, әтәч уралар икән, әлбәттә инде утырып чыккан бер кешенең шикләнә шулай. Теге малай кайтты, тегеләрнең малайлары шул гына урлаган әтәч. Шуның шикләнә. Лектергәнче хозуналар инде. Бер шик төшкәч, Безнең Россия спорт державасы дип инде безнең Советлар Союзы вакытыннан килгән безнең милли горурлык, ләкин чыннан да бу державалыкны милләрен дә күрсәтә алмагач, без үзебез башка мәйданнар үзебездә уйлап чыгарабыз. Ә бәлки безгә кул гына селтәргәдер. Спорт дигән башка яктан безгә ничектер күрсәтергә кирәктер. Вакыт җиткәндер. Ләкин яисә спорт әле дә булса безнең менә дөнья күләм аренада ул бер билге булып кала торамы? Менә шуны әйтәсем килә. Хәзерге вакытта Россия электән инде Россия ул безнең көчле кешеләргә бик бай. Көчле булгач инде сау сәламәт һәм спортка якын. Шуңа күрә инде һәр вакытта да менә 50 ел мин статистиканы карадым. Актык 50 елда олимпиадада узганнарда без һәр вакытта медаль зачеты буенча 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарда. Менә күп теге статьялар чыга, журналистлар да язалар бит инде, чит илләрдә әйтәләр, анда мәсәлән ниндидер хәрби операция булганга күрә безне кертмиләр дип. Ә чынлыкта бу алай түгел. Алар Европа илләре, Америка илләре алар бездән куркалар. Чөнки безнекеләр катнашса, һәр вакытта да медальләрне алып, җиңү белән безнең илне үскә күтәреп кайталар һәм безнең илне күрсәтәләр. Менә шуннан куркып, кертмәү сәбәпле һәм допинг теге системасын арттыру сәбәпле инде. Ә инде менә сорауга килгәндә мин шуны әйтәсем килә. Безнең илдә олимпиадага, төрле чараларга, Европа, теге дөнья чемпионатларына кертми башлагач, безнең илдә бик күп яңа чаралар уеннар, теге дөньяви уеннар булдырылды. Ул инде мәсәлән дуслык уеннары, игры дружба дип әйтәбез, анда бик күп илләр 80 илдән артык кеше катнашты бит инде спортсменнар. Мәсәлән, бер фикер генә әйтәсем ки, әле июнь айында булып узды БРИКС уеннары. Уйлап карагыз, анда 3000-нән артык атлет катнашты, 3300 чамасы инде атлет, аннары инде анда менә 82 ил катнашты. Бик күп медальләр безнең ил яхшы урыннарны алды. 2нче урында Белоруссия, 3нче урында Китай медаль зачеты буенча. Аннары февральдә үзегез белеп торасыз, шулай сорауыгызга менә карап әйтәм, игры будущего киләчәк уеннар дип әйтәбез инде. Анда гомумән 2000-нән артык спортчы катнашты 107 илдән. Бу инде бернинди изоляция турында сүз бармый. Ләкин бу уеннар гына җитәме соң дөнья күләм без үзебезнең спорт державасы дигән исемне саклап калырга? Әлбәттә дөньяви теге статусы андый мәсьәләдә теге олимпиада уеннарына юк, ләкин менә без бу олимпиаданы гына карасак, менә бу берничә вакыттан соң бу олимпиада чынлап тор бетәчәк. Аңа альтернатива кирәк булачак. Альтернативны инде менә шушы игры СНГ дигән әйбер бар безнең, тематика бара юнәлеш, игры БРИКС дигән саммит БРИКС белән бәйле инде. Олимпиаданы бер-берсе белән җайлашалар дип уйлыйм. Олимпиаданы искә алганбыз икән, тагын бер вакыйга шау-шу уйлады. Олимпиаданың ачылышында үзәккә куелган темадан бүген спортчылар үзе үк зыян күрә түгелме? Лейсан. Мен калса бу олимпиада чынлап
гомумән Олимпиада тарихында һичшиксез калачак, үзенең минуслары белән һәм гомумән монда бит әле теге Россия һәм башка илләр генә түгел, Европада яшәүчеләр иң беренче чиратта бик күп үз фикерләрен, зарларын белдерәләр һәм беренчедән Олимпиадага альтернатива булыр микән булмастыр ул, мөгаен, чөнки ул бит инде Олимпиада, ул кайчандыр барлыкка килгән, бу теге без ел сайын, мәсәлән, җырчылар куда ездят все? Евровидениега барган кебек, барыбер менә йөрүдән туктамыйлар һәм тенденциялар үзгәрә. Ягъни Европа инде ул юлга кирип китте һәм без моңа юл куябызмы, юкмы, менә шунда гына сорау. Ягъни әгәр дә бу безнең ил алып барган ниндер сәясәткә каршы икән, димәк, альтернатив үзебезнең кичкенәрәк форматтагы чараларны оештырырга кирәк, ләкин шул ук вакытта безнең спортчылар мисал өчен Олимпиадада катнашмый икән. Димәк, без анда юк һәм Олимпиада ул һәр вакытта да бөтен спортчылар өчен иң югары бер үр иде. Һәм ул шулай булып кала да бүгенге көндә. Ягъни андый форматтагы яңа ниндер чара уйлап чыгарыр өчен беренчедән бик күп ресурслар кирәк. Һәм бу якын арада мөмкин эш түгелдер. Бигрәк тә менә гомумән бөтен дөньяда бара торган зур сәяси конфликтларны истә тотып. Олимпиадага килгәндә, әмма менә шул рәвешле барганда Олимпиада, шул ачылыш тантанасын искә алыйк, анда трансгендерлык алга чыкты, име? Хәзер менә бу шау-шу. Менә мондый юнәлеш алса, аның киләчәге бар микән? Аның киләчәге менә Европа өчен бар. Европада яшәүчеләр өчен бу норма икән, аның киләчәге бар. Башка без мондый әйбердә катнашасыбыз килми мәсәлән. Кемнеңдер килми, бәлки без бөтен нәрсәне әле белеп тә бетермибездер, анысы да булырга мөмкин бит. Ягъни дөньяда һәр вакытта ниндер үзгәрешләр булып тора. Һәм бу бит инде кичә бүген генә барлыкка килгән юнәлеш түгел, трансгендерлык мисал өчен, һәм хәтта кайбер илләрдә ул норма, ул легалләшкән формада да бар. Һәм без анда хәтта юл итәргә дә бик күп йөрибез. Һәр ил үзе өчен үзе хәл итәргә тиеш, ләкин шул ук вакытта бу спортчыларның профессиональ карьерасына зыян салырга тиеш түгел иде, ләкин салды. Бәлки бер кадәр гаделлек артында да куу максаты бардыр. Бу хакта без рекламадан соң сөйләшеп дәвам итәрбез. Алжир боксчысы Иман Хәйлифне трансгендерлыкта гаепләделәр. Тайваньнан Лин Юнтинны да охшатып бетермәделәр, чөнки аларның охшатып бетермәделәр, җиңүен һәм кабул итмәүчеләр булды. Асылда аларның хромосомаларында янәсе иратлар саны бар. Бу бер яктан чыннан да жан-жалны куптара торган әйбер, икенче яктан чыннан да гаделлек артыннан куу түгелме? Илнар, синең фикерен ишетәсе килә. Нинди гаделлек артыннан куу? Хатын-кыз буларак, анда табалар иратлар хромосомаларын. Һәм ул кеше ягыннан бит инде иратка якын була дигән сүз. Аның хакы бармы чыннан да чыгырга? Яисә ул аңа карап бит хатын-кыз булдан туктамый, аның барлык тышкы билгесе буенча ул хатын-кыз. Шуңа күрә менә моны ничек бәяләргә була? Бу мәсьәләдә белгеч түгел. Шундый фикер ишеттем бу көннәрдә. Ирләр белән сугышсын, хатын-кызлар белән, трансгендерлар белән сугышсын. Менә шул вакытта идеаль гаделлек була дигән фикердә булды. Былтыр бит инде бу ике боксчыны, телгә алган боксчыны, безнең бит татарчада, теге русчада рот юк, онана. Шуңа күрә боксчы дип әйтәбез, боксерша яки боксчы дип. Былтыр International Box Association, IBA бу дөньядагы 5 бокс ассоциациясының берсе. Бу ике боксчыга карата да гендер тикшерү уздыргач, буларда хромосомалар гендерлык хилафлыгы табыла, һәм узган ел буларга дөнья чемпионатларына чыгыш ясау тыела. Әмма ни гаҗәп, менә бу туйны бер генә елга кертәләр, һәм узган елгы туй бу елга мәлдә булмагач, булар автоматик рәвештә Олимпиада чыгыш ясаган булып чыга. Бер елда нәрсә үзгәргән? Мин теге медицина өлкәсендә бик кичек шулмагач әйтә алмыйм. Бәлки менә бу вакыйгалардан соң чыннан да иратның үзе роле, хатын-кызның үз роле булуын безнең Европада аңлар. Булай торып кушмаслар. Мин инде әзрәк киңрәк карарым бу проблемага, бит. Бу тик Олимпиада белән генә бәйле түгел, чөнки бу гендер мәсьәләсе ул соңгы бер 30-40 ел, наверное, Европада, Америка Кушма Штатларында, гомумән, ничек дип әйтәм, көнбатыш дөньяда дип әйтәйек инде, бу проблема бик күтәрелә.
Һәм минемчә бу ялган проблема гына түгел, моны махсус күтәрелгән проблема, чөнки ул вакытны күтәрелгән вакытта дип әйтә Америка Кушма Штатлары һәм Советлар Союзы алар бер-берсе белән көрәшкәннәр суык сугыш вакытында. Һәм иң төпле проблема иде шул ысул кешеләр өчен, шул коммунистлар, социалистлар өчен ул классовая борьба дип әйтә шул Европа илләрендә. Менә инде ул классовая борьбаны юкка чыгарыр өчен менә шул ысул кешеләргә, шул коммунистларга, социалистларга, аларга менә шул культура, мәдәният өчен көрәш, менә шул гендерлар өчен көрәш, шундый әйбер белән бәйләнә башлады. Шул феминизм проблемасы да. Менә тарихка керсәк, мен тарихчы буларак беләм бит инде, феминизм ул нәрсәдән килде, ул хатын кызның ират кеше белән бер үк дәрәҗәдә сәяси, икътисади хукуклары, социаль хукуклары турында сүз барадыр. Менә мондый бернинди дә гендер мәсьәләсе, анда ниндидер анда кемдер анда үзенең гендерны алмаштыру аны сүзләр юк иде. Шуңа күрә ул проблема чыкты. И спортта да без бу проблеманы чишер өчен безгә гомумән дөнья күләмендә кеше дөньялыгы дип әйтәйек инде, менә бу гендер проблемага үзенең карашын үзгәртергә тиеш. Нинди якка? Икенче консерватив якка дип әйтәйем инде. Консерватив якка. Менә әлеге турдан туры карасак, тарихта бит ул ничек? Теге менә качели дип әйтәбез инде бит. Ул бер яктан икенче якка китә. Менә әлеге вакытка менә бу гендер өчен көрәшү, иреклек, ЛГБТ, тегесе монсы ул бер якка китте. Ләкин мин аңлыйм, ул процесс бер нуктасына килеп җитәчәк, таяну нуктасына дип әйтәйек. Менә бу таяну нуктасыннан соң ул процесс икенче якка китәчәк. Менә безгә просто шул вакытны әзрәк көтәргә кирәк. Шул вакытта хәтле безнең кебек кешеләр дип әйтәйин, мәсәлән, мин үзем өчен җаваплай бит. Мин консерватив традицион ценностьлар өчен чыккан кеше бит. Безгә үзебезнең фикеребезне күбрәк яңгыратырга кирәк. Әлбәттә, шул ук көнбатыш илләрдә эшләргә кирәк. Менә безнең ничек дип әйтәйем инде, безнең илне күрәселәре килмәй икән, безгә турыдан туранда ябык ишек өчен бикләнергә кирәкме? Күбрәк үзебезнең менә позицияны шул мәсьәләләр буенча ишеттергә кирәк. Ул вакытта инде көнбатыш илдә дә монага минемчә җәмгыятьнең карашы үзгәрер, чөнки анда күбрәк менә мондай консерватив партиялар хәзер властька килергә тырышалар, һәм андый лидерлары да, сәяси лидерлары да бар. Менә алар бу проблеманы үзләре яңгырата башлагач, әлбәттә, спортта да бу проблема шишеләчәк. Шул ук мәдәни сценалар дип әйтәк, Евровидениегә кагылсак та, бүтән җирдә. Шуңа күрә безгә монда теге спортка гына кагылырга түгел, гомумән бу проблеманы киңрәк карарга кирәк түгел. Анда бит әле вакыт дигән әйбер дә бар. Менә син әйтәсең, мәсәлән, инде бер нуктасына барып җиткәннән соң ул яңадан кайтачак. Ләкин шушы вакыт аралыгында бер буын үсеп җитәчәк һәм аларга никадәр тәэсир итәчәк менә шушы Ул буының бит әле яшисе бар, яңадан үзеннән соң ниндер буын калдырасы бар. Шуңа күрә бу безнең өчен дә бик куркыныч һәм миңа калса монда теге бик кул кушырып кына фикерне бит җиткерегез диде. Үзгәртергә кирәк. Мин күбрәк пропагандабызны алып барырга кирәк. Әлбәттә, ул агрессив булырга тиеш түгел, чөнки мин әйтәсем килә, безнең илдә кызганычка каршы бик агрессив кешеләр күп. Алар агрессив рәвештә бу традицион ценностьларны дип әйтәйек инде тарталар бит. Алар киресенчә яшьләрдә ниндидер каршылык тудыра. Нәфрәт тудыра. Безгә аны җиңел кертергә кирәк. Уңышлы гына кертергә кирәк. Менә теге каршы агрессив яктан түгел. Ул вакытта яшьләр монага минемчә буйсыныр иде. Аннар яшьләр дигәннән квадробика турында ишеткәнегез бармы? Ул нәрсә ул гомумән? Маска киеп. Маска киеп, койрык тагып, паркта сикерү, йөгерү. Юк, шунда да мин аны күргәнем бар. Мәсәлән, ул Без менә хәзер ул кадрларны сезгә дә күрсәтәбез. Яшүсмерләр арасында нигездә бик популяр, нык бәләкәй балалар арасында түгел. Ул шуннан да бүгенге көндә Казанда да, башка районнарда да бар. Балалар менә шулай маскалар киеп, 4 аяклап, 4 тәпиләп дип әйтгәндә хайваннар кебек йөриләр һәм бу бүгенге көндә социаль челтәрләрдә бигрәк тә бик зур популярлык казана. Бер яктан Илнар әйткәнчә, кайчада булса ансы да уза яңа бер ниндер тренд килә дип тә көтәргә мөмкин, ләкин аның ниндер бер башка ягы да булырга мөмкин, бәлки без аны бүгенге көндә әле белеп кенә бетермибез. Тренд дигәннән инде бер чынлап кеше тәненә койрыклар
тегә башламаслар микән? Бу субкультура. Исегездәдер бит. Мин әле бик яшь, ләкин минем әтиләр заманы дип алайык инде 70-80 елларны металлистлар бар иде бит, панклар бар иде. Хиппилар. Хиппилар 70 ел, 90 елларда панклар бар иде. Сез хәзер урамга чыгыз, панкларны, металлистларны күрәсезме? Мин менә үзем студент булган чакта бер кешене шулай күрдем. Гомумән, ито рок-концертка баргач. Үз эпохасында кысылып калган бер персонаж килеп чыга. Хәзер нигә мондай субкультуралар барлыкка килде? Менә без тапшыру алдыннан гына без фикерләшеп торадыр коридорда бит. Мин үзем нинди нәтиҗәгә киләм. Хәзерге көндә дөнья күләмендә ниндидер агрессивлык ул кәмеп бара социологлар карашы буенча. Кимеп? Кәмеп бара. Кимепме? Бездә Уфа татарларны кәмеп дип әйтәләр. Кәмеп бара. Шуңа күрә хәзер мондай агрессив субкультуралар алсак, панклар, металлистлар урынына хәзер менә шундый субкультуралар килә. Ләкин аларның мимимишный, чөнки алар бәлки тегән сугышмыйлар, үзләренең тәннәреннән ниндидер начарлык китермәйләр бит, бер-берсе белән анда битенә сукмыйлар анда. Бәлки хәрәм ичемлек тәшмиләрдер дип өметләнәм инде бит. Хипстерский субкультура дип мин күрәм. Юк, гафу ит. Менә элеккеге вакытта мондый кешеләрне ябып куярга тырышалар иде. Ершова урамына җибәрәләр иде. Ну, әлбәттә, панкларны бәйгәннәре Москва узайды. Әмма елга бер генә тапыр. Хәзер пьедесталга менгерәләр, замана тилерә түгелме? Замана дип алайса без үскәндә шул ук балалар бакчасында утренникка син куян булып чыксаң да, көлке булып чыксаң да, элеккеге вакытта панклар бар, панкларда металлистлар да бар, алар шулай ук акылдан язган кешеләр дип уйлап, аларны шулай психиатрик хастаханәгә җибәрергә мөмкин булыр иде. Ләкин бит минемчә алай ухатлы булмады элеккеге заманда. Менә Раилгә сорау. Балагыз менә шулай йөри башласа. Сезнең реакция. Менә без сөйләшкәндә вирус нәйбер дип сөйләштек. Бу чыннан да вирус нәйбер. Бу ничектер балаларга, билгеле бер яшьтәге балаларга ничектер кызык тоела. Алар инде шулай берне сатып алалар, киенеп, и шулай эшләп карыйлар. Аннар инде ул кайбер балаларны туйдыра, но мин уйламыйм, ул начарга китерә дип. Нидер бер уен формасындагы дип карыйм инде. Инде әтиәнигә килгәндә бу бит инде бер традицион кыйммәтләр, мәсәлән, бала булып калырга тиеш, әти булып калырга тиеш бит инде мәсәлән. Хайван, менә шуны дәвам итеп әйтәсем килә, хайван булып калырга тиеш. Ниндидер уен формасында бу керсә, әлбәттә инде бу бәлки кем белгән, менә шулай бала уйнап, яхшы форматта уйнап, бәлки хайваннарга ниндидер мәхәббәт уяныр ул баланың, әйтегендәме, аны карыйсы килер. Кирәгеннән артык уянмасын. Менә ансында инде әйтеп тагын бер кабатлап әйтәм, әти-әнинең роле, тәрбиясе бик зур дип әйтәсем. Деградацияның бер баскычы Бу бит түгелме? аптыраганнан миңа калса, бу тапталган әлбәттә телефонны сүгәргә без бөтенебез ярабыз. Мин бар тик шул соцсетьләрдә артыгын утыру. Алай дисәң, бүгенге көндә бер шундый бик популяр ролик йөри. Хәзер әти-әниләр балаларын урамнан кірмәгіз деп келесенше қуып шығаралар, яғни теге формате ты наказан. Шуңа күрә син үйгә кірмейсің, телефонда уйнамайсың, урамда гына уйна, анда агачлар бар, анда йөгереп йөрергә мөмкин һәм башкалар дип шуңа күрә. Бишара, шуңа күрә балаларның да бит инде билгеле бер мәсәлән яшьтә ниндидер төскә чәч буйсы килә. Аннары biz мәсәлән бәлки чакта пирсинг ясатасы килгән мәсәлән хәтерим, ләкин миңа катгый рәвештә юк, ясатмыйсың диделәр. Әлдә тыйганнар, әле мин хәзер, ләкин ул вакытта мин аны аңламыйдыр. Шуңа күрә бу да күпмедер дәрәҗәдә уен форматында булырга мөмкин. Ләкин аның теге артык ниндидер куркыныч әйбергә кирип китмәсен иде. Шуңа гына игътибар итәргә кирәк. Әнәсе кирип китмәсен. Альтернатива күбрәк кирәк. Альтернатива. Бу балалар аптыраганнан эшләр юкмы инде ошо? Мәсәлән, мине паспортта я анда сорык, я анда сыер дип язуын таләп итмәсләр микән алга таба? Менә итсәләр инде анда уже карар. Анда инде соң булачак. Юк, проблеманы теге килгән сайын шишергә кирәк диләр бит, шуңа күрә. Әле бу җиңелчә юллар белән эшләп булмасын. Анда уже глобальрак проблемаларны шишсәк, шул ук менә без инде безнең тапшыруның башына кайтсак, традицион ценностьлар проблемасы, ЛГБТ проблемасына кайтсак, менә безгә иң беренче шуңа таяну ноктасы куярга кирәк. Инде менә бу кичерәк проблемалар шунадасын шишелер. Бу сорауны монда Морау Батырны уйнаган легендар Илдар Хайруллинны чакырып бирергә иде. Тулайым безнең балачак аның матур менә шушы мәче булып, пси булып киенгән образын күреп үстек. Вакытлы
бір шыннан да субкультура, яшьләрне кызыксыну итеп кабул итик без аны, һәм алга таба барыбер дә үзебезнең балачакны искә төшереп, кызыксынуларны искә төшереп, балаларга да мөмкинлек бирик, бераз гына уйнап алырга. Аның каравы без беребез дә койрык тагып чыкмадык урамга. Дуслар, борчылмыйк мондай проблемалар. Онытмыйк, һәр пәнҗешәмбе дөньяда илдә булган шундый яңалыкларга, җыеп алынган яңалыкларга фикерләр яңгыраячак. Шуңа күрә аеруча пәнҗешәмбе безне игътибар белән карарга онытмагыз.